Әгъүзу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгалә шушы Шәгъбан айларыбызны, Шәгъбан аендагы җомга көнен һәм инде бәраәт кичәләрен, Шәгъбанның уртасын Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәтле кыла күрсә иде. Инде изге теләкләребез, мурат максатларыбыз, кылган изгелекләребез булса Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен. Белеп белми, ачык яшерен кылган гөнаһларыбызны Аллаһ Тәгалә гафу кылсын. Аллаһ Тәгаләне күбрәк сөяргә, аның Расулен күбрәк сөяргә, динен, Аллаһның Коръәнен, гыйлемен сөяргә Аллаһ Тәгалә безгә насыйплар әйләсә иде. Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә шушы ахирәтен, аның җәннәтен дөньябыздан өстенрәк күрергә насыйп итсә иде. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр. Әзрәк кенә шулай бит сынаулар турында һәм сынауларның җиңү, аларның асылы турында. Күбрәк таянырбыз Коръән аятләренә. Коръәндә булар турында нәрсә диелгән. Чөнки, мөхтәрәм кардәшләр, үзегез белеп торасыз, кеше инде ачык сөйләшеп йөрмәсә дә, ләкин дөньядагы үзгәрешләрне шулай бит кеше күреп тора. 2 тапкырга хәерчеләндек. Шулай бит факт. Моны беренче дип тә булмый. 2 тапкырга хәерчеләндек. Кибеттә кайбер әйберләрне табып булмый. Шулай бит бөтен теге памперс юк, элементар, шулай бит инде кичкенә балаларга шикәр бөтен кибетләрдә юк. Күрәсең, кешеләр алып бетергәннәр. Шунда ажиотаж бара дип әйтик инде. Шуңа күрә әлбәттә якын тирәдә шундый үзгәрешләр бара. Бу әле теге товарга, әйбергә карата гына. Элекеге без ияләшкән тормышны үзгәртергә туры килә. Шулай бит ансы да бар. Шуның эчендә менә шундый сынаулар килгәндә үзебезне ничек тотарга? Әле бу сынау бик зур сынау дип тә әйтмәс идем. Чөнки түзәрлек бар әле. Шулай бит түзәрлек бар, чыдарлык бар. Безгә кадәр тагын да зуррак, тагын да авыррак сынаулар булган. Әмма барбер кешенең бит ул түземенә карап бирелә сынау. Кеше элек күбрәккә түзә алган, хәзер бит кеше әллә ни күпкә түзә алмый. Шуңа күрә сынау да шундый дип әйтик инде. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, сынаулар килгәндә нишли алабыз? Бу сынау бөтенләй бергә кагыла. Авырып китсәңме син, гаиләдә берәр нәрсә булып чыксамы, машинаң ватылсамы, шулай бит эшсез калсаңмы, акчаны күбрәк биреп куйсалармы, шулай бит инде случайно гына, ялгыш кына сынау бит инде ул. Аптырап каласың, нишләргә белмисең, бу артык акчаны кая куйым дип борчыла башлыйсың, тын якаларың югала, шулай бит. Менә шундый сынаулар килгән очракта үзеңне ничек тотарга? Инде, мөхтәрәм кардәшләр, иң беренчесе Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва нуназзилу мин Qur'an ма хува шифаъу ва рахматун лил муъминин. Аллаһ Тәгалә әйтә: без сезгә Коръән бирдек ди, Коръәннән бирдек ди. Нәрсә? Шифа һәм рахмат. Аллаһның рахматын бирдек мөэминнәргә ди. Димәк, нинди проблема булса, без нишлибез? Беренче Коръәнгә карыйбыз. Әле теге төрле политологларны, вирусологларны тыңлаганчы шулай бит инде. Иң беренче булып кая карыйбыз? Коръәнгә карыйбыз. Коръән нәрсә дип әйтә? Тормыш турында, тормышка мөнәсәбәт турында Коръәндә нәрсә дип әйтелгән? Анда күп сорауга җавап бар. Мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки тарих кабатлана. Тарих гел кабатланып тора. Кешенең табигаты үзгәрми. Һәм шуңа күрә кешенең мөнәсәбәте дә нәрсәгәдер шулай ук үзгәрми. Шулай итеп Коръән безгә бу сорауларга җавап бирә. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, шушы Коръәндә нәрсә диелгән сынауларга карата Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва иза ан'амна 'алал инсани аграда ва на'a би җанибихи ва иза массаху ш-шарру кана я'уса. Әгәр кешегә нигъмәт бирелсә, ул Аллаһ Тәгаләдән йөзен чиерә ди. Инде сынау килсә ди, берәр нинди начарлык килсә, шундук кайгыга бата ди. Бу сүз бара кеше турында. Бу сүз бармы иманлы кеше турында, гади кеше турында. Менә булган нигъмәтләргә без Аллаһ Тәгаләгә нинди шөкерләр кылдык икән? Шөкер кылып яшәдеме икән? Гомумән кеше. Без димим. Әлбәттә шөкер юк иде шулай. Шөкер кылу, рәхмәт кылу дигән нәрсә юк иде. Әле бүген әни белән дә сөйләшеп йөрибез. Әни бит инде безнең олырак кешеләр алар. Совет чорында күргән, 90-ны да яхшы сизгәннәр. 90-да без әле теге яшь идек. Без ул авырлыкны сизмәдек. Без теге авырлыкны сиздек, сораган әйберне алып бирмиләр иде безгә. Шул авырлык иде. Ләкин балаңа сораган әйберне алып бирә алмау
Менә монысы күбрәк авырлыктыр аның. Иртәгә бу балама нәрсә ашатыйм икән дип уйлау күбрәк авырлыктыр. Шуңа күрә әни белән сөйләшеп килгәндә, "Эй улым," ди, "кеше азган иде инде," ди. Кеше азган иде ди. Инде ди, хәзер хәерчеләргә дә киемне, яңа киемне генә ала башладылар ди. Киелгәнне алмыйлар ди. Хәерчеләр. Юып тормыйлар ди, ташлыйлар иде. Бәрүл бирәләр бит ди. Кеше киемен хәзер кулланмый иде ди. Гел яңага дип торалар иде ди. Менә бала туса да, шулай бит инде гел яңа, коляскасы да яңа, кроваткасы да яңа, тегесе бөтен кешенең өендә коляскада, кроваткада жата, пачка киемнәр жата. Элек ятмыйдыр ул, бер кешедән бер кешегә күчеп йөридер иде. Тузы беткәнче. Юкка чыкканчы шулай бит инде. Менә шулай итеп кеше, мөхтәрәм кардәшләр, инде чыннан да азган иде. Ресторанга кереп, ашарга керми кеше ресторанга. Сөйләшеп утырырга керә. Шулай бит, мин сезгә сөйләгәнем бар бит инде. Менә әгәр дә син ресторанга кереп туйганчы ашасаң, яки салганны ашап бетерсәң, повар сиңа ачулана икән, шеф-повар. Нишләп? Бу кеше ашарга килгән ач тәре ди. Синең пешергән ризыкның тәмен ләззәтләнеп утыру өчен түгел, ашарга килгән бу ди. Ресторан нәрсәгә кирәк соң инде ул? Ресторан, менә шулай син килергә тиеш ресторанга, сиңа бер кашык әйбер салып бирәләр. Анда бит мондай гына порциялар, шулай бит. Син шуның бер генә кашык кабырга тиеш булай. Лазанья удалась, примите мои поздравления, шеф-повар дип әйтәсең, калганы калырга тиеш. Аны ике кайтып башыйсың рәхәтләнеп. Инде шуңа киткән идек, шулай бит. Бу азу бит инде, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә кешегә нигъмәт килгәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, кеше рәхмәт әйтми ди. Буна әби җанибихи. Аллаһ Тәгалә дә читкә китә ди. Башын читкә бора ди. Алла юк имештер. Аллага рәхмәт әйтми ди. Һәм нәрсә? Борчу килгәчтен ул нәрсәгә кала? Төшенкелеккә төшә. Чөнки булган нигъмәтен югалта. Мөселман кеше ни эшли? Мөселман кеше икенче төрле тота үзен. Инде мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кеше үзен ничек тота дисәк, әгәр дә Коръән-и Кәримдә булай дип әйтелә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. Мөселман кеше үзен булай тота. Аллаһ Тәгалә әйтә, без сезне һичшиксез сынаячакбыз курку белән ди. Кешенең 5 сынавы бар. Курку шуның берсе. Кеше курка. Ялгызлыктан, хәерчелектән, нәрсәдәндер курка шулай. Вәл-җу, ачлык белән сынарбыз ди. Ачлык белән. وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ малның кимеп китер ди. Әйттек бит, менә 2 тапкыр хәерчеләндек ди. Мал кимү, сынау шулай бит. نَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ үлем белән шулай бит. وَالثَّمَرَاتِ һәм уңышсызлык белән. Менә былтыр кырылык булды, шулай бит, уңышсызлык булды. Уңышсызлык безгә бик нык тәэсир итә. Шул ук бәя арта. Ризык булмаска мөмкин, шулай бит. Уңышсызлыкның нәрсә икәнен менә татарлар беләләр. 21нче елга ачлык булды, шулай бит монда. Идел буенда. Анда инде сәбәпләр булды дәүләт тарафыннан да. Ләкин каты салкыннар булды, иссе җәйләр булды, уңыш булмады, шулай бит. Ачлык булды. Инде уңыш булмагач ачлык та килә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу 5 сынауны Аллаһ Тәгалә бирә. Кеше тормышында я берсе аркылы, я бөтенесе аркылы да үтәргә мөмкин, шулай бит. Ләкин нишләргә кирәк? Ва башширис сабирин. Куандыр сабырларны ди. Сабыр итәргә кирәк ди. Сабырлык дигән сүз ул нәрсә? Ул инде күңелең тыныч булу. Аллаһ Тәгаләгә шөкр кыла алу шушы очракта да. Зарланмау, Аллага зарланмау. Менә бу сабырлык. Сабырлык ул проблеманы хәл итмәү дигән сүз түгел. Акчаң кимәде икән, Аллага шөкр дисең, әмма чыгып китәсең эшләргә. Эшеңне башканы карыйсың. Шулай бит. Бер җай юк микән дисең. Карыйсың менә шушыларны. Әмма тигү торырга димәгән, шулай бит. Мәсәлән, элек-электән татарлар кыш көне, эш булмаган кыш көне. Авыл хуҗалыгы белән яшәгәннәр бит инде. Кыш көне эш бул юк. Шуңа күрә кыш көне сату алу иткән татар кешесе. Монда инде Карл Фукс дип язып калдырган, татарлар турында язганда, ул ди, кыш көне татар кешесе тигү тормый ди. Руслар кебек ди. Ул ди, моннан берәр әйбер ала да, икенче авылга алып барып сатып йөри ди, шулай итеп акча эшләргә тырыша ди. Ягъни
Барыбер нәрсәдер хәрәкәт кыласың, шулай бит инде. Хәрәкәт кылмыйча булмый. Нәрсәдер маташтырасың. Әмма зарланмыйсың. Күңелең тыныч. Ничек зарланмыйсың? Үзеңне ничек тотасың? Бер авырлык килсә ди, инна лиллаһи ва инна илейхи раҗигун дип әйтәләр сабырлар ди. Ягъни бөтенләй бер Алладан ди. Аллага килдек, Аллага барабыз. Бу тормыш ул шундый булырга тиеш. Безнең төп урыныбыз бара торган урыныбыз ахирет. Ә мондагы сынау аны бер тормышның бер өлеше итеп кенә кабул итәргә кирәк ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безне өйрәтә шулай бит сынауларга түзәргә, сабыр итәргә һәм хәтта кисәтә нинди сынаулар булырга мөмкин икәнен. Бу сынаулар нәрсәгә килергә мөмкин? Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Без ди сезгә кадәр булган кешеләрне дә сынадык ди. Сезгә кадәр булган кешеләр дә сыналды ди. Нәрсә өчен? Белер өчен. Кем хаклы, кем ялганда ди. Кем хаклыкта, кем ялганда. Нәрсә дигән сүз бу? Кемнең иманы дөрес? Иманны сынап була сынау белән генә. Рәхәт булганда мәчеткә йөрү, мәчеттә булу ул авыр әйбер түгел. Ләкин инде сынау килгәндә кеше сынала. Дустыңны сынайсың авырлык килгәндә, теге кафеда утырганда бәлеш ашап дуслар бөтенесе әйбәт. Бөтенесе әйбәт. Авырлыкта сынала дуслар да, шулай. Туганнар да авырлыкта сынала. Кай вакытта менә хатын авырып китә дә ире чыгып китә, яки ир авырып китә дә хатыны чыгып китә. Шул вакытта сынала. Бергә икесе дә сау сәламәт, матур, акчалы булганда сыналмый бит алар. Сыналалар менә шундый чиракларда. Менә шулай итеп, Аллаһ Тәгалә әйтә: Без сезне сынайбыз ди. Илектә сынадык ди кешеләрне. Сез дә сыналасыз ди. Кайсыгызның иманы хак? Кайсыгызның дине хак? Ә кайсыгыз ялганлый? Алланы яратам дип ялганлап йөри, ә чынлыкта ул Алланы яратмый, Аллага шөкр кыла белми. Аллаһ Тәгалә менә шуны карыйм ди, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә бу Аллаһ Тәгаләдән бер сынау икәнен онытмаска кирәк. Ә сынау килгәндә түзәргә кирәк, чөнки сынаудан соң җиңеллек килә. Аннан соң Аллаһ Тәгалә сынауның үткән синең бәянгә карап, билгелеңгә карап, сиңа инде Аллаһ Тәгалә әҗрен дә бирә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шуны күрәбез Коръән Кәрим аятларында. Икенче бер сүрәдә, Мулк сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллазî халакал маута вал хаята лияблувакум айюкум ахсану амала. Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде үлемне һәм тормышны ди, сынар өчен ди. Кайсыгыз сезнең изге гамәл кылыр икән ди. Бу дөнья изге гамәл кылу урыны. Бу мал җыю урыны түгел бу. Менә хәзер авырлык килгән вакытта, сынау килгәндә кем нинди изге гамәл кыла ала? Әле менә дус малай әйтә, шул ук подгузникка килгәндә, берәүләр ди кибеткә киләләр дә ди, кибеттән подгузникларны алып бетерәләр дә ди, авитага кыйбатырак бәягә сатырга куялар ди. Син авыр ситуациядә шулай бит ничек күрсәтәсең үзеңне? Истәмә акча эшләп калырга тырышасыңмы? Мәскәүдә теге метро шул ату булды бит анда, таксистлар 5000-гә, 10000-гә, 15000-гә теге кешеләрне алып кайта башладылар. Авырлык килгәндә сыный син Аллаһ Тәгалә, син бушка алып кайтасыңмы син? Әле акча эшләп каласыңмы бу ситуациядән? Менә бүген бер хәбәр килде Чикагода, Америкада, шулай бит, анда бензин бәясе күтәрелде. Беләсез, шулай бит инде кешеләргә бераз авыррак булып китте. Алар инде авырлыкны күргәннәр әллә юк иде әле бу арада. 1 миллиардер эшләгән. 200 мең доллар акча бүлеп биргән, ниндидер заправкага инде бушка бензин тарата шунда. Чират тора машиналарда. Кеше килә, тутыра, китеп бара, тутыра. Ягъни авырлык килгәчтен кеше нәрсә эшли? Истәмә акча эшлиме? Әллә кемгәдер булышырга тырышамы? Без бит инде сөйгәбез бит инде, шулай Америка, начар, тегеләй, фәлән, фәсмәтән дибез, шулай бит инде. Бездә менә подгузникны кыйбатрак бәягә сатып яталар, шулай бит анда бензин бушка таратып яталар. Монда әзрәк уйланырга кирәк. Шулай бит уйлана торган урын бар монда әйберләрдә. Шуңа күрә безгә дә Аллаһ Тәгалә сынау бирде. Кайсыгыз изге гамәл кыла ала сезнең? Шушы вакытта сынау килгәндә нәрсә белән кемгәдер шулай ярдәм итеп, савап эшләп кала ала. Ул авыр вакыт ул. Менә Гомар ибн Габдел-Газиз вакытында авыр вакытлар килгән. Чөнки хәерче булмаган илдә. Садака бирергә чыга ди кеше. Ә кешегә садака кирәк түгел ди.
Зәкәт бирергә. Мысына биреп карый, мин бай дип әйтә ди. Мысына биреп карый, мин бай ди. Мысына биреп карый, мин бай ди. Вот проблема. Зәкәтеңне кемгә бирергә белмичә йөрисең. Ә хәзер андый проблема юк. Нисап артты. Шулай бит. 300 мең иде, хәзер 2 тапкыр артты. 620, 640 булдымы? Хәзер зәкәт бирергә кеше бар. Зәкәт бирүче кеше кимеде. Ягъни Аллаһ Тәгалә җиңеләйтте безнең хәлебезне, шулай бит. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, изгелек кылырга Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек ачты. Шушы сынауларны биреп, һәм сынаулар аркылы. Шуңа күрә бу якнырак карарга кирәк, кем нинди изгелек кылып кала ала ди Аллаһ Тәгалә шушы җирдә йөзендә яшәгәндә ди. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә кеше мөнәсәбәтләре дә үзгәрә хәзер. Кеше мөнәсәбәтләре дә үзгәрә. Теге каядыр кемнедер яратмыйлар, кемдер каядыр кемнедер яратмый, шулай бит инде. Үзара кай вакытта да сынау килгәндә кешеләр көнләшә башларга мөмкиннәр үзара. Аллаһ Тәгалә монда да әйтә. Нәрсә ди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва җагална бa'dakum li ba'din fitnatan atasbiruna wa kana rabbuka basira. Без сезне бер-берегезгә фитнә иттек ди. Сабыр булырсыз микән дип ди. Ягъни кай вакытта Аллаһ Тәгалә сиңа бер дус биреп куя. Сине сынар өчен. Сабыр итерсең микән дип. Яхшы кеше белән дус булырга бик җиңел. Ләкин яныңа бер начар кешене китереп куя. Нишләрсең? Сабыр булырсыңмы, юкмы? Бер күрше китереп куярга мөмкин сиңа, начар күрше. Пычрак ташлый торган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям кебек, шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямгә кебек дөресрәге. Шундый күрше китереп куя. Яки анда гаиләңдә берәр нәрсә чыгып куя, балаларың белән шулай без бер-беребезгә фитнә. Бер-беребез белән Аллаһ Тәгалә безне сыный. Әле ниндидер ачлык белән генә, ни белән генә түгел, шулай бит. Бер-беребез белән сыный. Берсе килә дә сиңа авыр сүз әйтә. Берсе килә дә сине маскыл итә. Тәкъриб тә куярга мөмкиннәр, шулай бит. Тансы да булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә сыный. Сез нишләрсез ди. Сабыр булырсызмы, юкмы ди. Атасбирун. Аллаһ Тәгалә карый ди. Сезне күзәтеп тора ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, без бер-беребезне дә сынау булып торабыз икән. Һәм тормышта дөнья үзгәрү белән ул сынаулар, бер-беребез белән булган сынаулар ул арта гына. Кай вакытта берәр дустың байып китә. Сиңа сынау, шулай бит. Син нишлисең ул байып киткәч? Көнләшәсеңме? Я булмаса аның өчен куанасыңмы киресенчә? Сынау. Менә шуның өчен бу авырлык килгән вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, сынау икәнен онытмаска кирәк һәм Аллаһ Тәгалә безне тикшерә, карый. Бу дөнья бетә, тигезләнә, бер нәрсә калмый. Әмма тегендә инде шушы сабырлыгыбызга карап, мөнәсәбәтебезгә карап, әҗре килә Алла бирсә кыямәт көнендә, шуны онытмаска кирәк. Иншааллаһ, рус телендә дә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами рассказываем, подняли тему, точнее не мы, а я поднял тему про испытания. То есть в жизни каждого человека бывают такие моменты, где он подвергается испытаниям. Бывают испытания лично кому-то, бывают испытания народу целому. Вот, например, после войны, да, в 1944-1945 годах были депортации определенных народов, в большинстве своем мусульманских народов, да, крымских татар, балкар, чеченцев и так далее. Испытания для целого народа. Целый народ подняли с земли и переселили в другое место. Бывают испытания для страны, то есть для в целом, например, да, вот, например, на данный момент наша тоже страна переживает определенные испытания. Но эти испытания, конечно же, они касаются каждого лично тоже. Если где-то там в соседнем ауле у кого-то кто-то умер, это, возможно, это тебя не касается. Но когда это касается целой страны, конечно, это коснется и тебя тоже. Соответственно, жизнь меняется, меняется свой уклад жизни определенный, взгляд меняется на жизнь и так далее. Соответственно, уже надо какие-то выработать внутренние резервы и выработать отношение ко всему этому. Потому что мусульманин должен быть готов. Потому что Аллах Тааля всегда тренирует мусульманина. Все, что нас внешне окружает, тело, еда, вот это все лишь инструменты.
Это не цель, это инструменты. Как мы будем пользоваться этими инструментами, вот что самое главное, что самое важное. Не важно, что у нас окружает, что мы строим. Ты живешь ли ты в пещере или в комфортных замках, самое главное, как ты себя ведешь. И как ты к этому относишься. Вот это главное. И за это Аллах Тааля вознаграждает. Мы не должны об этом забывать в первую очередь. Неважно даже, на чем ты ездишь. Соответственно, уже мы должны думать именно об этом, о состоянии сердца, об нашем отношении. Если у нас происходят изменения в жизни, какие-то испытания, кто в этом виноват, как вы думаете? Конечно, Аллах Тааля нам отвечает на этот вопрос. Бисмиллахи рахмани рахим. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. Если к вам приходят какие-то проблемы, испытания, то в этом виноваты вы. Аллах Тааля говорит, не я, а виноваты вы, то, что вы делаете. Но многое еще я вам прощаю. Многое, говорит Аллах Тааля, я вам еще прощаю. То есть Аллах Тааля наказывает нас за что-то, дает испытание за что-то, а многое, говорит, еще прощаю. Не за все дает Аллах Тааля испытание. Может быть, за 1% всего содеянного нашего греха. 99% Аллах Тааля, возможно, простил. То есть даже не 50 на 50. Тут сказано, многое прощает. Соответственно, большую часть Аллах прощает. Вот что уже невозможно простить, Аллах Тааля дает уже наказание за это в этом мире. Значит, если с нами что-то происходит, что мы должны думать? Что я сделал такого? В чем я ошибся? Где я провинился? Вот первое, что мы должны думать. Не винить никого. Ни соседа, ни кого-то там еще, да? А в чем моя вина? Вот первое. Потому что в другом аяте Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, وَلَوْ يُؤَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Если, говорит, Аллах Тааля наказывал бы людей за все, что они делают, то в этой жизни не осталось бы живых существ. Даже животных, говорит, не осталось бы. Если бы Аллах Тааля тут же давал наказание, никого на земле не осталось бы. Понимаете, мы живем по милости Аллаха. Нам скидку дают. Наша жизнь на этой земле – это не наша заслуга. Это милость Аллаха. Мы недостойны, по сути, даже жить на этой земле. За то, что мы творим. Но Аллах прощает. Почему прощает? Потому что вот все, что нас окружает, это не цель Аллаха. Цель Аллаха не букашки, какие-то там, да, тараканы и так далее. Цель Аллаха не деревья. Потому что Аллах мог это создать, а нас не создать. Цель Аллаха – это мы. Аллах Тааля хочет посмотреть, как мы себя поведем по отношению к таракашкам, букашкам и деревьям. И, соответственно, друг к другу, по отношению друг к другу. Вот это Аллах Тааля смотрит. И поэтому Он прощает нам многое. Даже если мы что-то разрушаем, в надежде, что мы исправимся. В надежде, что покаемся и так далее. А что уже нас невозможно поменять, тогда Аллах Тааля дает удар. Но такой удар, чтобы нас не убить, а чтобы мы одумались. Никогда Аллах Тааля сразу не убивает. Даже тиранов Аллах Тааля терпит до определенного момента. Даже после того, как вытерпел Аллах Тааля, и то сразу не убивает, а дает испытания, как фараону, например. Там Нил стал красным, да, там жабой и так далее. Все это были испытания для фараона. Он же не сразу же его погубил, не сразу утопил. Сначала предупреждал словами Муса, алейхиссалям, потом испытания вот эти вот, чтобы наглядно он увидел. Ребенок у него умер, дети умерли маленькие вообще. А потом уже, в конце, он говорит, раз ты не понимаешь, тогда все. И у любого испытания, дорогие друзья, это чтобы мы одумались. Щелчок. Это не удар, это щелчок. Очнись, не спи, одумайся, не туда идешь. Иногда, например, когда ты идешь рядом с кем-то, идешь, тут столб рядом стоит, а тот смотрит на тебя, твой друг, и он этот столб не видит. А ты видишь столб. Ты что делаешь? Ты его толкаешь. Перед столбом ты его толкнул. И он откинулся сразу же и говорит, а зачем меня толкаешь? Да? Вроде бы ты его толкнул, плохо сделал, потом говоришь, столб, видишь, ты мог врезаться.
Он говорит: спасибо. Аллах Тааля тоже толкает нас иногда. Чуть-чуть больно иногда бывает, но это не смертельно. Главное, чтобы мы правильно оценили ситуацию и правильно взялись за ум. Любое испытание – это как раз нам от Аллаха идет такой вот щелчок своего рода. Также, дорогие друзья, Аллах Тааля говорит в Коране: бисмилляхи рахмани рахим, куллу нафсин заикатуль маут. Каждая душа смертна. وَنَبْلُوَكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Мы вас испытываем добром и злом, и к нам вы вернетесь. Аллах Тааля испытывает нас добром и злом. Иногда спрашивают: почему в этом мире есть свинья, почему есть даджаль, почему есть шайтан, почему есть грехи, там, харамы и так далее. Это все испытание. Какой выбор мы сделаем? Мы стоим всегда перед выбором. Потому что если у тебя нет выбора, соответственно, какое это испытание? Если, например, у тебя стоит перед тобой испытание, да, выбор жена, и стоит выбор красивая тетя из магазина, а ты выбираешь жену и говоришь: это для меня халяль. Она мне разрешена, она мне халяль. А тетю забываешь. Вот это испытание. А когда у тебя есть только жена, и вокруг больше нет ни одной женщины, где же здесь испытание? Все равно ее любишь, куда деваться? Всегда есть испытания, дорогие друзья. Добром и злом в этом мире. Поэтому, если приходит что-то такое плохое, это для того, чтобы мы себя показали и выбрали. Что же делать в тяжелых ситуациях, дорогие друзья? Аллах Тааля говорит: бисмилляхи рахмани рахим, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. Не отчаивайтесь, не бойтесь, не печальтесь, говорит Аллах Тааля, потому что вы на высоте, если вы верующие. Если человек верующий, он всегда выйдет победителем. Самое главное в любой ситуации – это иман, сохранить свою веру. Как бы на тебя не давили, ты должен сохранить свою веру, свой иман. Чем бы на тебя не давили. Если ты сохранишь свой иман, тогда ты будешь на высоте. Тогда ты будешь на высоте. Был такой случай. Концлагерь в сталинские времена. Там привели чеченцев, группу чеченцев. И целая группа чеченцев привели, и перед тем, как завести их в лагерь, у них умер имам, который был среди них. Среди них был имам. Они его слушали и так далее. Вместе они их сослали, и вместе в ГУЛАГ пришли. Умер имам. Что они сделали? Они положили этого имама перед входом. Охранники им позволили оплакивать своего имама. Они его положили на землю, сели вокруг него. И что? И умерли все от холода. Это было зимой. И все там замерзли. Почему? Во-первых, умер тот, кто показывает им дорогу, ученый человек. Без него все, они могли заблудиться. Во-вторых, для них было главное сохранить свою веру. Сохранят ли они свою веру, оказавшись в этом лагере? Аллаху а'алям. Никто не знает. Но все они сели там вокруг и замерзли. Они остались верны своей вере. То есть в любой ситуации самое главное – это сохранить веру. И тогда ты выйдешь победителем. Вы скажете: они же замерзли, какие они победители? Они победители у Аллаха, потому что умрем-то мы все равно все когда-нибудь. Верующий никогда не проигрывает. Если он выиграл в этом мире, он выиграл в этом мире. Если он проиграл в этом мире, то он выиграл в ахирате. Он никогда не проигрывает. Мусульманин заболел, выздоровел, альхамдулилля. Умер, попал в рай, альхамдулилля. Он всегда побеждает. Но при условии, что он сохраняет свою веру. Поэтому Аллах Тааля говорит, что, будучи верующими, вы всегда будете на высоте, говорит Аллах Тааля. Как мы можем еще поступить при испытаниях? Аллах Тааля говорит в Коране: бисмилляхи рахмани рахим, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Тот, кто давал, то есть имеется в виду садака давал, был богобоязненным, истину признавал, мы облегчим ему.
Мы облегчим ему путь к легкому. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. А кто был жадным, никому не помогал, ничего не давал и еще отвергал истину, что будет с ним? Мы облегчим ему дорогу к трудностям. То есть, чтобы ситуация облегчилась вокруг тебя, что надо делать? Помогать, садака, не быть жадным, широким душой человеком и признавать истину, и Аллах Та'аля облегчит тебе выход из твоей ситуации. Аллах Та'аля дает нам советы, работающие, как нам поступить в таких ситуациях. Также Аллах Та'аля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Халя ля тахафа, иннани ма'акума асмагу ва ара». Когда фараон мучил народ Мусы, алейхиссалям, иудеев, Муса, алейхиссалям, со своим братом Харуном должны были к нему пойти. Аллах Та'аля их туда отправляет. То есть это все равно, что сейчас говорить, да? Идите там к Ким Чен Ыну, скажите, что он не прав. Во-первых, туда добраться надо еще, да? Аудиенцию попасть и так далее. И потом ему сказать, что ты делаешь все неправильно. И твои отцы были неправы, и ты не прав. Вы понимаете, чем это закончится, да? И вот фараон, Муса, алейхиссалям, испугался, конечно, естественно. Аллах Та'аля говорит: «Ля тахафа, не бойтесь. Иннани ма'акума, я с вами. Асмагу ва ара, я слышу и вижу все». То есть, когда человек верующий, с ним Аллах. Вот это самое главное. А когда Аллах твой союзник, тебе ничего не угрожает. Если ты верующий, Аллах с тобой. Аллах тебя не оставит, не покинет. Вот это, то есть, нельзя тоже забывать, дорогие друзья. Также, дорогие друзья, Аллах Та'аля тоже говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Валя тастави л-хасанату валя сайи'a. Идфа' биллати хия ахсану, фа иза аллази бейнака ва бейнаху адаватун кааннаху валиюн хамим». Аллах Та'аля говорит: никогда не сравняются добро и зло, хорошее и плохое. Если, говорит, тебе что-то сделали, ты сделай еще лучше. Идфа' биллати хия ахсан. Это каким образом? Если тебе сделали добро, ответь еще большим добром. Если тебе сделали плохое, то ты тоже ответь добром. Потому что ненависть порождает ненависть, зло порождает зло. И это будет нескончаемо. А когда тебе сделали что-то плохое, а ты в ответ добро делаешь. Наоборот. Во-первых, это тебя возвысит перед Аллахом. А во-вторых, если между тобой и тем, кто сделал тебе что-то плохое, будет вражда, возможно, этой вражды в будущем не будет. Не надо эту вражду усугублять, говорит Аллах Та'аля. Сделали плохо? Да. Но ты попробуй хорошо ему сделай, чтобы эта вражда исчезла. Когда ты с такой же ненавистью отвечаешь, это будет нескончаемая борьба, нескончаемые страдания. Аллах Та'аля помогает нам решить проблему. А проблемы бывают иногда, то есть не решаются годами, веками. Иногда проблемы не решаются. А можно вот одним махом это все сделать. Также, дорогие друзья, вот еще один аят прочитаю. Аллах Та'аля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Ва минан наси ма я'буду Аллаха аля харф. Фа ин асабаху хайрун итмаанна бих, ва ин асабатху фитнатун фа инқалаба аля ваджхихи хасира ад-дунья валь ахира, залика хуваль хусранул мубин». Есть, говорит, люди, которые мусульмане, верующие на грани. То есть, на какие это на грани? У них вера не крепкая. Они на грани находятся. Как это? Если, говорит, у них в жизни все хорошо, то они спокойны. То есть, они поклоняются, в мечеть ходят, там, Коран читают, там, туда-сюда, ишня Аллах, машаллах, там, все как полагается. Так, по жанру, так скажем, да, по закону жанра. Но если, говорит, к ним переходит что-то, какое-то испытание, фитна, инқаляба аля ваджхих, он меняется. Каким образом? Он становится недовольный Аллахом. Меняется его положение, его слова, его нрав. Он начинает психовать, и так далее, и так далее. То есть эти люди, говорят, на грани. У них вера неустойчивая. И достаточно какого-либо толчка какого-то, и все, сразу же этот человек уже меняется.
А верующий, он должен оставаться стабильным. Его вера стабильным в любой ситуации. Что хорошо, что плохо ему. И поэтому вот эти испытания помогают выяснить, насколько наша вера стабильна. А не на грани ли мы находились, когда все было хорошо. И когда, говорит, он после этих испытаний поддается и уже меняется, перестает благодарить Аллаха и делать поклонение как раньше, а возможно вообще выходит из ислама. Как говорил пророк саллаллаху алейхи ва саллям, судный день человек рождается верующим, просыпается верующим, засыпает неверующим. И наоборот. То что? Хасират дунья валь ахира, он теряет оба. И этот мир, и ахират. И в этом мире будет ему плохо, и в ахирате ему будет плохо. Вот таким образом, дорогие друзья, все то, что происходит, дано нам для испытания нашей веры. Именно нашей веры, дорогие друзья. Не тело, не там еще чего-то. Наше тело способно выдержать очень многое. Способно на многое, тем более в экстренных ситуациях. А вот наша вера, конечно же, нуждается в том, чтобы мы заботились о ней, чтобы она крепла, чтобы не поддалась внешнему веянию, и чтобы мы сохранили себя верующими, еще более набожными, чем были раньше перед Аллахом. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.